Махсус хәрби операция ветерандарын эшкә урынлаштыру төп бурыстардан бере тине. Ради Хабиров үзенең еллык мөрәҗәгатнамәһендә. Һаумыгыз эфирда интервью студияла Гөлсемә Иштанова. Программабызның кунагы Башкортстан Республика мәшгульлек үзәге директоры урынбасары Ләйсән Галләмова. Һаумыгыз. Саумсыз хәерле көн. Ләйсән Зиповна, шулай итеп, ветерандарда эшкә урынлаштыру ул мотлак безнең бурысыбыз тине, чөнки ул шул ук вакытта реабилитация, адаптация функциясында башкара. Һез ничек ярдәм итәһегез, ничек эшләйһегез ветерандар белән? Шунлап та махсус хәрби операциядә катнашучылар һәм аларның гаилә әгъзалары мәшгульлек үзәкләре өчен өстенлекле категорияләрнең берсе булып тора әлеге көндә. Әйтеп үтәсе килә, республикабызның һәрбер районында, каласында рабочий төркемнәр булдырылган, оештырылган. Монда төрле ведомстволардан вәкилләр кертелгән. Шул уңайдан мәшгульлек үзәкләре вәкилләре, социаль ярдәм үзәкләре вәкилләре, здравоохранение учрежденияләре, социаль координаторлар һәм урындагы администрация вәкилләре дә бар. Һәрбер яугир белән, кайткан яугир белән проактив режимда шушы төркемнәр әгъзалары, төркемнәр вәкилләре эшли башлый. Бу инде яугир үзе мөрәҗәгать итү генә түгел, аның торган җиренә, өенә барып, ниндидер консультациялар, киңәшләр бирү мөмкинлеген тудырган. Ягъни һез үзегез барасыз ветерандарга? Үзебез дә барабыз, үзләре дә килә, күп очракта проактив режимда, кайткач та хәлләрен белеп, игътибарсыз калдырмыйбыз. Шуны әйтергә кирәк инде, кайткач та беренче сораулары өй, җиһаз, документларны яңарту, инвалидность юллау булып торса, сәламәтлекне ныгыту, яңарту булып торса, шуннан соң гына инде шушы мәшгульлек сораулары төп урынга килә башлый. Мәшгульлек сорауларына килгәндә, әйтеп үтәргә кирәк, комплекслы модернизациядан соң мәшгульлек үзәкләре яңа форматта эшли башладылар. Шул уңайдан, шул яңа форматларның берсе булып, клуб форматлары тора инде. Монда хатын-кызлар өчен, ир-атлар өчен, яшьләр өчен аерым аталган оешмалар, мәшгульлек үзәкләре тарафыннан оештырылган оешмалар булып тора. Ай сайын диярлек һәрбер мәшгульлек үзәгендә шушы оешмаларның утырышы уза. Бу утырышлар төрле темаларга багышлана, төрле вәкилләр килә, бу инде психологлар булырга мөмкин, шәхси эшкуарлар, үзенең карьераңны төзү, собеседование, ягъни әңгәмәгә әзерләнү серләренә өйрәнү булырга мөмкин. Шулай ук кирәк булса инде депутатлар да бу очрашуларга килергә мөмкин. Әйтәсе килә, түгәрәк өстәлләр һәмак оештыраһыз. Түгәрәк өстәлләр урында була инде. Әйтәсе килә, монда инде мәшгульлек үзәкләренә рәсми мөрәҗәгать иткән гражданнар гына түгел, теләсә кайсы гражданин бездә рәсми учетта тормаса да, теләге булса, шушы чараларда катнашырга мөмкин. Ирлан була, димәк. Ирлан була, атна сайын җомга көнне киләсе атналыкка шушы чаралар тезмәсе социаль челтәрләрдә куела. Шулай ук мәшгульлек үзәкләренең үзләренә килеп, игълан такталарында да күрергә була. Теләге булган һәр кеше мөрәҗәгать итеп эшли ала, катнаша ала шушы чараларда. Димәк, буна ветеран кайдалар эшкә урынлашырга теләне икән, ул һезгә килә, артабан нимә эшләйһегез? Нимәләр кәңәш итәһегез, эш бирүчеләр бәйләнешкә сыгаһыгыз? Эш эзләү темасына килгәндә, әйтеп үтәбез инде, безнең мәшгульлек үзәкләренә мөрәҗәгать итү способы, ысулы, иң беренче төп ысулы бу федераль портал аша Россиядә эш дип аталган trud7.ru сайты булып тора. Шушы сайт аша гариза бирәләр электрон рәвештә. Гариза бирү бушлай. Шушында ук шушы сайтта резюме төзелә. Әгәр дә яугирнең, аның гаилә әгъзаларының мөмкинлекләре булмаса, әлбәттә мәшгульлек үзәкләренә килеп, безнең хезмәткәрләр белән бергә шушы өйрәнгән форматта шулай бит. Шушы операцияләрне эшләргә мөмкин.
Шунан әйтергә кирәк инде безнең мәшгульлек үзәкләрендә махсус уку үткән, әзерлек үткән хезмәткәрләр эшли, яугирләре безгә мәшгульлек үзәкләре тарафыннан кураторлар билгеләнә һәм һәрбер яугирның профильләштерү буенча анкета тутырганнан соң аның мөмкинлекләрен, белемен, тәҗрибәсен анализлаганнан соң аңа индивидуаль план төзелә инде. Аның мәшгульлеген хәл итү өчен индивидуаль план. Шушы план берничә траекторияда булырга мөмкин. Бу инде инвалидность белән кайткан яугир, яисә инвалидность булмаган сәламәт яугир инде яңардан уку белемнәрен яңарту кирәк булса, уку карала бит инде. Үз эшен ачырга теләсә, үз эшен ачу буенча төрле чаралар кертелә. Булырга мөмкин яңа эш урынын эзләргә кирәк. Кемгәдер киресенчә үзенең элекке эш урынында, сакланып калган эш урынында яңадан восстанавливаться итәргә ярдәм кирәк. Шушы траекториялар белән буенча сөйләшеп инде һәрбер яугиргә үзенең индивидуаль планы төзелә һәм шуның буенча эш алып барыла. Һәм бына әгәр дә кеше үз эшен тапты икән, һез артабан уга ничек ярдәм итәһегез? Ниндидер уга ошо эш урынында адаптация үтәргә ярдәм итү саралары бармы ул һәм башка? Һәрбер очракта бу инде индивидуаль карала. Әйтеп үтәргә кирәк, безнең эш бирүчеләр тарафыннан да шушы яугирләргә ярдәм итәргә, адаптацияләүдә ярдәм итүгә әзерләр. Мәшгульлек үзәкләре тарафыннан да, эш бирүчеләр тарафыннан да адаптацияләүгә кураторлар, наставниклар, остазчылар бүленә кирәк булган очракта инде. Бу күп очракта мөмкинлекләре шикләнгән яугирләр кайтканда кулланыла торган чара. Әгәр дә үз эшен ачырга булса, яугир? Үз эшен ачырга булса, мондай очраклар күп. Әйтергә кирәк, шулай ук мәшгульлек үзәкләренә мөрәҗәгать итәргә тәкъдим итәм. Чөнки мәшгульлек үзәкләре ике төрле юнәлеш буенча эшли. Бу беренчедән рәсми теркәлгән эшсез дип танылган гражданнарга караган дәүләт чарасы, үз эшеңне ачуга ярдәм итү чарасы. Онда шулай ук тестированиялар, өстәмә белем кирәксә, өстәмә ниндидер белемнәр, экспертлар белән киңәшләшү мөмкинлеге, минем бизнес центрлары экспертлары белән әңгәмәләшү мөмкинлекләре, бизнес план төзү буенча ярдәм киңәшләр без мәшгульлек үзәкләре тарафыннан булдырырга мөмкин. Монда шушы консультацион ярдәмнән башка финанс ярдәмдә каралган 190 мең тирәсе үз эшен башлап җибәрүчеләргә каралган ярдәм. Әйтергә кирәк инде монда шәхси эшкуарлык ачырга мөмкин, юридик лицо ачырга да мөмкин, оешма самозанятый булырга да мөмкин. Үз мәшгульлек белән дә барырга була. Һәм икенче ысул инде бу социаль контракт ярдәмендә 350 мең сумга тиклем ярдәмгә дәгъва итәргә була. Үзгәрешләр көтәбез. Социаль контракт гомумән алганда бу инде малоимущий булган гражданнар белән генә төзелә торган контракт. Бу инде администрация менән эшләйсез, шулай бит? Администрациялар менән. Администрацияләр төп социаль ярдәм күрсәтү үзәкләре төп шушы социаль контрактны заключать итүче оешма булып тора. Алар белән берлектә эшлибез. Хәзер киләсе көннәрдә инде көтәбез үзгәреш. Шушы махсус хәрби операциядә катнашучылар өчен шушы малоимущий категориясын күз алдына алмыйча гына үз эшен ачырга мөмкинлек бирергә үзгәрешләр керергә тиеш. 350 мең сумлык ярдәмгә шушы малоимущий категориясы булмаса да дәгъва итәргә мөмкинлекләре булачак. Монда инде ИП ачырга була һәм самозанятость ачырга була инде. Юридик оешмалар ачып булмаячак. Бына шундый мөмкинлекләр бар, һез алар менән һәрбер һәммән эшләйгез. Рәсән Зиповна, бәлки
бына дөйем уртак кәңәшләр иткәгез әлеге вакытта эш эзләгән, эш урынын алмаштырырга ниятләгән кешеләр өчен? Әлбәттә, беренче чират әйтер идем инде, урындагы мәшгульлек үзәкләре белән якыннан танышырга. Алар хәзер яңа бренд астында эшли. Россия эше кадрлар үзәкләре дип атала. Бөтен Россия буенча бу дәүләт учрежденияләре, дәүләт мәшгульлек үзәкләре. Мәшгульлек үзәгенә мөрәҗәгать иткән һәрбер кешегә аның мөмкинлекләре турында әйтеп үтеләчәк, профориентация үтү, шушы профориентация үткәннән соң яңа эш юнәлеше эзләү, табу, кирәк булса өстәмә һөнәри белем алу мөмкинлеге бирелә. Һәм бу күп чаралар, барлык диярлек чаралар, алар бушлай каралган. Мәшгульлек үзәкләренә килеп, шулай консультация алган һәрбер кешегә карьерасын үзгәртү өчен, яңадан төзү өчен мөмкинлекләр күп диясем килә инде. Мөрәҗәгать итәргә кирәк, курыкмаска, оялмаска, аның бернинди дә кыенлыгы да юк. Шуңа мөрәҗәгать итәргә чакырам. Я ниндидер предприятиегә эшкә урынлашырга, я кыюлык кыйып үз эшеңдә асырга. Я үз эшеңне ашырга. Кыюлык җитмәй торса, шулай ук менә порталны әйтеп үттем. Trud7.ru порталында, Россия эше порталында дистанцион рәвештә вакансияләр карарга мөмкин. Шулай ук резюмеңне калдырып, шәхси кабинетыңда откликларны карарга була, үзең ниндидер откликлар вакансияларга калдырырга була, һәм дистанцион рәвештә турыга эш бирүче белән элемтәгә кереп, собеседованиелар үтеп инде эшкә урнашырга да була. Рәхмәт кәңәшләрегезгә һәм әңгәмәгезгә. Хөрмәтле тамашачылар, студиябызның кунагы Республика мәшгульлек үзәге директоры урынбасары Ләйсән Галәмова булды. Игътибарыгызга зур рәхмәт.